19-24 гыйнварда Ялта-Зәй чаңгы үзәгендә Идел буе федераль округы беренчелегенә чаңгы ярышлары уза. Беренчелектә 2003-2004 елларда туган кызлар һәм яшүсмерләр чаңгы спорты буенча осталыкларын сыный. Анда Идел буе федераль округының 14 төбәгеннән чаңгычылар катнаша. Алар арасында Симашев спорт мәктәбендә шөгыльләнүчеләр дә бар. Разрешите вас от лица главы Зәй. Сезне район башлыгы Разиф Кәримов исеменнән атаклы чаңгычылар һәм игенчеләр биргән кунакчыл Зәй җирендә сәламләргә рөхсәт итегез. Бу стартларның яхшы нәтиҗәләр бирүен һәм Идел буе федераль округы беренчелегендә катнашу өчен команда составына керүегезне телим. У вас уникальная возможность. Сезгә Татарстанның иң яхшы командалары шөгыльләнә торган урынны күрү, укуларыгызны тәмамлагач безгә килеп кушылу мөмкинлеге бар. Белүегезчә, 23 яшькә кадәр яшьтәгеләр арасында дөнья беренчелегендә 6 чаңгычыбыз Россия донын яклаячак. Бу көнне кызлар 5, егетләр 10 чакрымда ирек стильдә узышты. Кызлардан Мордовиядан Екатерина Никитина, егетләрдән Оренбургтан Артем Утикаев беренче урында. 21 гыйнварда кызлар һәм егетләр классик стильдә спринтта ярышты. Узышлар тагын 2 көн дәвам итәчәк. Резима Кашапова, Денис Ипатов, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.